Исәнмесез, Яңа ғасыр каналында Татарстан хәбәрләре тапшыруы, студияда Илгиз Шәкуров. Без турыдан туры эфирда эшлибез. Киләсе минутларда. Бүген Кырал турындагы федераль законга янәдән үзгәрешләр кертелде. Беренче тапкыр кырал алучылар стандарт медкомиссиядан тыш өстәмә тикшерү узарга тиешләр. Хәзер Кырал саклауга лицензия ничек бирелә? Документ алуга гаризаны карау вакыты күпмегә азайтылды? Бу хакта тулырак Рүзәл Шарипов. Төрле һөнәрдә хезмәт куйсалар да, аларны бер уртак сыйфат берләштерә. Фидакар хезмәт һәм зур җаваплылык. Казан Кремлендә бүген иң алдынгыларны хөрмәтләделәр. Бүген рәхмәт сүз әйтергә миңа мөмкинлек тудырдылар. Шат күрешергә. Кремлдә узган тантанадан Илдар Сафиуллин. Финалга бер адым калды. Два хороших соперника будут играть друг против друга. Посмотрим, что получится. Акбарс Гагарин кубогы өчен көрәшне дәвам итә. Командадагы вазгыять һәм хоккейчыларның киләсе уенга әзерлеге турында безнең репортаж. Җир һәм био ансамбле цирк артистлары белән уртак программа әзерли. Менеп китә, монда аста эшләйләрне, шундый бер дәвамда цирковой танцевальный вокальный шоу булачак. Тагын нинди яңалыклары бар? Алия Сабирова белешеп кайтты. Тагын җиру булганмы, яки башка сәбәп бармы? Салават күпер торак комплексында кабат балалар бакчасын япканнар. Анда җир уен мәйданында ишелгән. Әле ноябрь аенда гына шундый ук хәл булган иде. Ул чакта бакчаны ябып 1-2 көн үткәннән соң кабат ачтылар. Әмма проблема тулысынча хәл ителмәгән күрәсең. Инде бүген учреждениене ябу карары кабул ителгән. Сабыйларны башка балалар бакчаларына күчергәннәр. Менә шушы урында җир убылганга 45-нче балалар бакчасын япканнар да инде. Хәзер монда бернинди эштә алып барылмый. Әниләре сабыйларның калган киемнәрен алып китә. Монда йөри торган 300 баланы якын тирәдәге бакчаларга күчергәннәр. Дети все распределены по близлежащим детским садам, то есть это близлежащий 44-й, 121-й. Якындагы 44-нче, 121-нче, 46-нче бакчаларга күчердек сабыйларны. Әти-әниләре риза булды. Аларга уңайлырак вариантны сайларга тырыштык. Кар эрегәннән соң җир убылды. Шуңа әлегә ябылу карарын кабул иттек. Шундый ук хәл ноябрь аенда булган иде. Ул чакта җир убылуны грунт белән бәйләп аңлаттылар. 1-2 көн узуга бакча кабат эшли башлады. Быстрые постройки, наверное, из-за этого только. Тиз төзиләр, шуңадыр инде җир тотырыклымы, юкмы тикшерергә тиеш булганнардыр бит. Җавапсыз карыйлар. Конечно, опасно, что? Куркыныч инде шуңа япканнардыр да, дөрес эшлиләр. Безусловно, опасно, это нужно. Балалар бакчасына эшләргә рөхсәт биргән инстанцияләргә мөрәҗәгать итәргә кирәк. Комиссия карарга тиеш бит. На тот момент вот эти проявления лекарства, они приостановились. Узган ел ахырында җир ишелү тукталган иде. Бәлки бу җир туңу белән дә бәйле булгандыр. Шуңа да ул чакта балалар бакчасы эшләде. Хәзер исә куркынычсызлык максатыннан ябу карары кабул ителде. Экспертлар Салават күперендәге грунтның шундый үзенчәлеге булуын искәртә, җир катламы су белән юылып, бушлыклар барлыкка килә. Идет период активного снеготаяния, когда у нас земля... Кар эрегәндә мондый хәлләр күзәтелергә мөмкин. Сәбәбен ачыкларга кирәк. Монда төзелеш тә күп, грунтка басым арта, челтәрләрдән су агырга мөмкин. Анда ясалма сулык та бар. Аңа да йыгынтысы бардыр. Җентекләп тикшергә кирәк. Балалар бакчасы территориясын Татинвест граждан проект тикшерәчәк. Моңа 2 атналап вакыт кирәк булачак. Гөлназ Сайфетдинова, Алена Струминская, Данил Филатов, Яңа ғасыр каналы. Алексеевскида бу атнада булган юл һәлакәте буенча эш яңа бурылыш алды. Анда баланы бәрдергән иделәр. Прокуратура таләбе буенча табибка карата җинаять эше кузгатылган. Исегезгә төшерәбез, 28 март көнне Алексеевскида Chevrolet машинасын йөртүче 56 яшьлек ир-ат идарәне югалта һәм велосипедта йөрүче малайны таптата. Ул җәрәхәтләрдән һәлак булган. Бу хәлдән соң Алексеевск районы прокуратурасы тикшерү башлый һәм рульдәге ирнең психиатрда исәптә торганлыгы ачыклана. Аңа машина белән әйтү ярамаган. Алексеевск үзәк хастаханәсе табибы бу кешегә транспорт чарасын йөртүне рөхсәт итүче медицина белешмәсе биргән. Шуның нигезендә ир кешегә 2021 елда машинада йөрү таныклыгы биргәннәр. Табибка карата эш вазифасыннан явызларча файдалану маддәсе буенча җинаять эше кузгатылган. Росприроднадзорның Идел елгасын чисталыгын тикшергәннәр. Аның нәтиҗәләрен күзәтчелек органының башлыгы Светлана Родионова үзенең телеграм-каналында игълан итте. Ул елганы пычратучы Россия предприятиеләрен язган. Бу кара исемлеккә Татарстаннан кемнәр кергән? Аларга карата нинди чара күрелә? Гомумән хәзер Идел елгасы нинди хәлдә? Әлеге сорауларны Илдар Сафиуллин Росприроднадзорның Идел Кама төбәк ара идарәсе җитәкчесе Фаяз Шакировка бирде.
Фаяз Фанилович, хәерле көн. Росприроднадзор башлыгы Светлана Родионова Идел елгасын пычратучы оешмалар исемлеген атады. Анда ни өчен Татарстан предприятиеләрдә кертелгән? Мониторинг эшләре алып барылды. Монда инде Татарстан гына түгел, башка регионнан да пычратучы предприятиеләр әйтелде. Татарстан буенча инде җитәкчебез Светлана Геннадьевна информациясе буенча монда инде Иннополис, шулай ук Зеленодольск водоканал сервис предприятиясе һәм инде Газпром Транс газ предприятиясе аталды. Ни өчен? Чөнки шушы су ташлану урыннарында пычраткыч матдәләрнең мигдары тиешле концентрациядан артып китте. Шуңа күрә бу предприятиялар шушы территорияга йогынты ясый, антропоген йогынты яса дигән нәтиҗә ясалды. Газпром Трансгаз Казан җәмгыяте Идел елгасына зыян китермәүләр турында белдерә. Хәзер кемгә ышанырга? Светлана Родионовгамы яисә Газпром Трансгаз Казан җәмгыятенәме? Шу 22 елда мониторинг дәверендә сентябрь аенда без инде Газпром Трансгаз Казан организациясына предостережение җибәрдек, ягъни алар бер торбадан Иннополис белән бергә бер торбадан Идел елгасына үзләренең пычрат суларын ташлыйлар, чистарту корылмаларыннан соң әлбәттә. Һәм алар ташлаган бу урында бер торбадан пычраткыч матдәләрнең мигдары югары күрсәтте. Шуңа күрә без бу предприятиягә предостережение җибәрдек. Алардан җавап күрмәдек. Ягъни безнең предприятие пычраткыч матдәләр ташламый, ягъни безнең чистарту корылмалары бар һәм башка дигән җавап табылмады. Һәм без инде мораторийлар аркасында монда тикшерүләр дә уздыра алмыйбыз. Шуңа күрә менә шушы мониторинг нәтиҗәсендә шундый результат китереп чыгарылды инде. Фаяз Фанилович, Идел елгасын пычратучыларга карата нинди чаралар күрелә? Идел елгасын пычратучы предприятиелар безнең алар күп булмаса да алар бар. 22 ел нәтиҗәләре буенча инде без беренчедән прокуратура материалларны җибәрәбез, проверка тикшерүләр үткәрү өчен безнең бүгенге көндә тик планлаштырылган һәм планнан тыш тикшерүләр бар, тик прокуратура белән генә согласовать итеп үткәрелә инде. Шуңа күрә беренчедән без предостережение бирәбез. Алар инде ниндидер чаралар үткәрергә тиеш. Аннары прокуратурага җибәрәбез. Инде планлы тикшерүләр үткәргәннән соң әйләнә тирәгә килгән мөхиткә зыянны санап аларга бирәбез. Безнең андый практика бар. Монда инде шул ук менә әйтеп үтелгән Зеленодольск водоканал сервис организациясына без 30 миллионнан артык зыян китергән өчен материаллар бүгенге көндә безнең судка җибәрелде. Әңгәмәгә өчен рәхмәт. Сау булыгыз. Сәм булыгыз. Татарстанда бу ялларда чын язгыча жылы һава торышы урнашачак. Синоптиклар шимбә һәм якшәмбедә температураның +16 булачагын фаразлый. Явым-төшемнәр көтелми. Киләсе атна башында да көннәр жылы торачак диләр. Бу республикага Сибир антициклоны йогынтысы нәтиҗәсе. Әмма жылы киемнәр әле кирәк булачак. Иртәгә карлы яңгыр явачак. Төнлә температура 0 градуска кадәр төшә. Татарстанның кече елгаларында язгы ташуның иң көчле чоры тәмамланды. Иж Нокраатта гына су күтәрелүен дәвам итә. Бу хакта Гадәттән тыш хәлләр министрлыгында хәбәр иттеләр. Хәзер Биектау районының 5 йорт яны участогы, Арча һәм Теләчедә 2 машина юлының бер өлеше, Нурлат районының Олы Чирмешән елгасындагы күперне су баскан килеш. Су монда 3 көн эчендә кимиячәк дип фаразлый белгечләр. С начала весеннего половодья Язгы ташу башыннан республика халкыннан 400-дән артык мөрәҗәгать алдык. Барлык очраклар буенча җирле үзидарә органнары, янгын коткару гарнизоннарының оператив төркемнәре һәм коммуналь хезмәтләр чара күргән. Язгы ташулар белән бәйле хәл республикада тотрыкланды. Елгаларда су күтәрелгән урыннар куркыныч дип билгеләнгән күрсәткечләрдән түбәнрәк. Опасных значений. Бүгеннән Россиядә корал турындагы федераль законга үзгәрешләр гамәлгә керде. Канунга төзәтмәләр 2021 елдан башлап Татарстан депутатлары тәкъдимнәрен исәпкә алып кертелә. Бүгенгесе шуларның чираттагысы. Алар моны Казанның 175-нче гимназиясендәге фаҗигадан соң тәкъдим иткән иде. Хәзер илдә хукук бузган кешеләрнең утлы корал алуы кыенлашты. Аңа лицензияне исерек килеш машина йөрткән кешеләрдән кире алырга мөмкиннәр. Корал алырга дип язылган гаризаны карау вакытына кагылышлы үзгәреш бар. Бүгеннән кораллы кешеләргә һәм аны алырга җыенучыларга нәрсәне белеп тору кирәк. Бу хакта Рүзәл Шәрипов. Здравствуйте.
Аучы Илдар Сабитов 10 елдан артык утлы корал белән эш итәм. Алар аның өендә берничә. Шуларның кайберләренең саклау өчен рөхсәтен озайтыр өчен Росгвардия идарәсенә килгән. Бүгеннән бу эш яңа шартларда башкарыла. Моңарчы медицина тикшеренүен генә таләп итсәләр, хәзер кешенең җинаятләр кылмаганмы икәнлеген дә тикшерәләр. Безусловно, ведет к тому, чтобы увеличить безопасность владения оружием. Корал турындагы законга үзгәрешләр кертү һич шиксез яхшыга гына дип уйлыйм. Таләпләрне иминлегебез өчен кырысландыралар бит. Контроль көчәйсә, җинаятләр саны да кимер иде. Үзгәрешләрнең күбесе корал сатып алу һәм аны саклау өчен лицензия бирүгә өстәмә чикләүләр кертелү белән бәйле. Әйтик, бүгеннән әлеге документны белә торып җинаять кылуда гаепләнүчегә һәм шикләнелүчегә бирмәячәкләр. Җинаять җаваплылыгыннан азат ителгән кешеләр лицензияны 2 ел узгач кына ала. Тагын бер мөһим яңалык бар. Хәзер утлы кораллы булырга теләгән кеше табиблардан тыш хокук сакчыларында да махсус тикшеренү узарга тиеш. 30 марттан беренче тапкыр корал алучылар стандарт медкомиссиядан тыш өстәмә тикшерү узарга тиешләр. Тикшерү нәтиҗәсендә кешеләрнең ирегеннән дәүләт һәм иҗтимагый куркынычлыгына зыян китерсә, бу кешеләргә лицензия бирелмәячәк. Бу тикшеренүне лицензиясы булган затларга да билгеләргә мөмкиннәр. Кеше башкаларга зыян салырга мөмкин дип табылса, аның утлы коралы кире алыначак. Моннан тыш спиртлы эчемлек яисә наркотик кулланып рульгә утыручыларга утлы корал бирелми, әгәр дә медицина тикшерүеннән баш тартсалар. Кеше әгәр дә спиртлы эчемлек кулланган медицина тикшерү узуын баш тартса, аларга да лицензия бирелмәячәк. Бу лицензияны алу өчен, кешеләр 2 елдан соң безгә килә алачак. Шулай ук бүгеннән законсыз куллануда булган утлы корал һәм шартлаткыч матдәләр белән башкаларга зыян китергән кешеләргә дә лицензия бирелми. Бүгеннән тагын бер үзгәреш гамәлгә кертелә. Коралга беренче тапкыр лицензия алу өчен гаризаны карау вакыты 30 көнгә кадәр озайтыла. Бу шулай ук корал өчен сатып алынган патроннарга да кагыла. Корал турындагы законга үзгәрешләр 2021 елдан бирле кертелә. Әйтик, узган ел корал алу яшен 18дән 21гә күтәргәннәр иде. Моны Татарстан депутатлары тәкъдимнәрендә искә алып эшлиләр. Казанның 175-нче гимназиясендәге фаҗигадан соң алар корал алу һәм саклау кагыйдәләрен кырысландыруны сорады. Илдә бу канунга үзгәрешләр кертүне киләсе елда да дәвам итмәкчеләр. С пониманием к... Гадәттә халык кертелгән үзгәрешләргә оңай карый. Барсы да диярлек моның иминлек өчен мөһим булуын аңлый. Өстәмә тикшеренүләр уздырып, һәр төрле тайпылышлары булган кешеләр ачыклана. Нәтиҗәдә корал да бары тик сәламәт кешеләрнең кулына эләгә. Хәзер Татарстанда утлы коралга лицензиясы булган кешеләр 43 меңнән артык. Корал саны 75 мең. Узган ел аларны тоту һәм сатып алуга бәйле 1100 закон бузу очрагы теркәлә. Нәтиҗәдә 500 кешенең коралын кире алганнар. 2000гә якын кеше аларны үз теләге белән хокук сакчыларына тапшырган. Рүзәл Шарипов, Вадим Илларионов, Яңа Гасыр каналы. Акбарс хоккей командасы Көнчыгыш конференциясының финалына әзерләнә. Анда безнекеләр Омскиның Авангард командасы белән очрашачак. Беренче уеннары 1 һәм 3 апрельдә Казанда уза. 2 көндәш моңа кадәр булган 3 плей-оффта очрашкан иде инде. Кызганычка, ул вакытта Авангард көчлерәк булып чыкты. Бу юлы Акбарс өстен чыга алырмы? Күптән түгел генә озын юллар йөреп кайткан команда үзен ничек хис итә? Акбарсның журналистлар өчен үткәрелгән күнегүләреннән безнең репортаж. Бер-бер артлы тезелеп, хоккейчылар бозга чыга. Көнчыгыш конференциясының финал уеннарына кадәр санаулы көннәр калды. Плей-оффта гомумән җиңел очрашулар булмый. Һәр матч җаваплы. Фетисов-арена. Арена, которая вмещает около 6000 зрителей. Ярымфинал уеннарында Акбарс Владивостокның Адмиралы белән көч сынашты. Серия 4-2 исәбе белән безнең файдага тәмамланды. Акбарска 2 тапкыр 6000 чакрымга якын араны узып, ерак көнчыгышка барырга туры килде. Баш тренер сүзләренчә, ерак юллар узуга карамастан, команда үзен яхшы хис итә. Я уже до этого говорил, что здесь нет простых соперников. Плей-оффта һәр команда көчле, җиңел уеннары юк. Хәзер инде бөтенләй иң куәтлеләр генә калды. Безне дә җанатарларында кызыклы матчлар көтә дип уйлыйм. Я думаю, сильнейшие остались. Будет интересная борьба. Алга таба көрәш чыннан да кызыклы булачак. Көнчыгыш конференциясының финал уеннарында Акбарс 3нче ел рәттән Авангард белән очраша. Моңа кадәр Омский командасы безнекеләрне гел җиңеп килде.
Тяжелые соперники друг для друга, что дома, что на выезде будут непростые матчи. Без алар безнең өчен көчле көндәшләр. Казанда булсынмы, читтәме катлаулы уеннар булачак. Хәзер иң мөһиме тренер кушканны төгәл үтәргә. И думать только о том, что как победить соперника. Акбарс белән Авангардның иң истә калган очрашуы 2019 елда булды. Ул вакытта да безнекеләр җиңә алмады. Шул хәлдән соң Зиннәтулла Билалетдинов Акбарстан киткән иде. Хәзер тренер ул вакытларны искә төшерергә теләми. Мы об этом не думаем, мы готовимся к сопернику. Ул вакытлар турында уйланмыйбыз. Көндәшләр көчле, безгә әзерләнергә кирәк. 2019 елдагы Авангард белән хәзергесен чагыштырасым килми. Алар хәзер башка, яңа команда, мөмкинлекләре зур. Безнеке дә шулай. Ике көчле команда очрашачак. Посмотрим, что получится. Станислав Галиев 2019 һәм 2021 еллар плей-оффында Авангардка каршы уйнаган хоккейчыларның берсе. Аның киләсе уеннарга аерым бер нияте бар. Для меня это принципиально будет. Бу минем өчен принципиаль уеннар булачак, чөнки 2 ел рәттән аларга җиңелдек. Хәзер җиңәсем килә. Плей-оффның ярымфинал уеннары Казанда башланып китә. Беренче матчлар 1 һәм 3 апрель көннәрендә узачак. Уенчылар да, җанатарлар да бу көннәрне зарыгып көтә, билетларны 2 көн эчендә алып бетергәннәр. Алексей Стовба Түбән Вартадан Казанга турист буларак килгән. 1 апрельдәге уенны бик карарга теләгән, әмма билетлар инде калмаган. Я отменил поезд, чтобы пойти на игру. Пришел в кассу, а в кассе нет билетов. Акбарс уенна бару өчен өйгә кайтып китми калдым, әмма матчка билетлар беткән булып чыкты. Кәефем төште әлбәттә. Акбарс белән бәйле киемнәр һәм сувенирлар сатылучы кибеттә дә бу көннәрдә ажиотаж диләр. Во время плей-офф прям на 70-60 сразу, соответственно, начали брать вещи. Ну, соперник көчле Авангард, да. Авангард, я думаю, пройдем Авангард на Лабекса. Все будет хорошо. Без үзебез Уфадан Акбарс өчен җан атабыз. Командага 4-нче Гагарин кубогы бик кирәк. Исегезгә төшерәбез, Акбарс Гагарин кубогына 3 тапкыр ия булган бердән-бер команда. Илгиз Шакуров, Роман Фенин, Яңа Гасыр каналы. Март аенда халык контролендә асфальттагы күлләүкләрдән, юллардагы аварияләрдән һәм инвалидларга дарулар булмаудан зарланганнар. Хакимият вәкилләрен тагын нинди проблемаларны хәл итүне сорыйлар. Бу хакта Реальное время интернет газетасы яза. Алар нинди генә һөнәрле булмасын, үз эшләрен җиренә җиткереп башкаручылар, республика үсешенә зур өлеш кертүчеләр. Бүген Казан Кремлендә дәүләт бүләкләре тапшырдылар. Тәбрикләнүчеләр арасында табиблар, янгын сүндерүчеләр, машина йөртүчеләр, иҗат әһелләре, инженерлар бар. Аларны Татарстан дәүләт советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин котлады. Ул үз чыгышында әйткәнчә, бүгенге катлаулы шартларда бу бүләкләр аеруча әһәмиятле һәм кадерле. Кремльдәге тантанадан Илдар Сафиуллин. Айрат Галиәхмәтов бу бүлеккә чын мәгънәсендә ерак юллар үтеп килгән. Ул 30 елдан артык машина йөртүче булып эшли, бөтен илне аркылыга буйга урап чыккан. Хәзер Татспиртпром җәмгыятендә хезмәт куя. Бүген ул Тассыр ишуга 100 еллык медаль белән бүләкләнде. Рольдә йөреп, мондый тантанага күнекмәгәнмен ди, шуңа бик дулкынлана. Тырышырга кирәк. Эштән курыкмаска. Шунысы нәрсә. Хәйләндә яртырга кирәк. Ата-ананы хөрмәт итәргә кирәк инде. Кремльнең туп залына төрле хезмәт коллективларында эшләүче иң тырыш хезмәткәрләр җыелган. Татарстан дәүләт совет рәисе рәхмәтен җиткереп, аларның ил икътисады үсешенә зур өлеш кертүләрен әйтте. Безгә республика җитәкчелеге исеменнән, безнең республика рәисе, дәүләт органнары исеменнән, гомуми халкыбыздан бүген рәхмәт сүз әйтергә миңа мөмкинлек тудырдылар. 40 елга якын табиб булып эшләүче Рөстәм Хәмитов Россиянең ат казанган табибы исеменә лаек. Казан медицина университетында эшләй. Коронавирус пандемиясе вакытында ул ковидтан дәвалый торган яңа усул булдырган. Аны онлайн рәвештә башка хезмәттәшләренә дә өйрәткән. Нәтиҗәдә меңләгән кеше гомере саклап калына. Күңел тула, бу бик зур дәүләт бүләге. Без аны медиклар наградалар өчен эшләмибез. Безнең эш как особенныйрак. Кемдер эше, кемдер җылы сүзе белән дәвалый. Татарстанның ат казанган сәнгать эшлеклесе Сания Әхмәтҗанова фидакар хезмәт өчен медале белән бүләкләнде. Бу медальгә мин 40 еллык эш тәҗрибәм, хезмәтем белән килдем. Һәм мин бу бүләкне үзем өчен генә түгел, бөтен чордашларым өчен дә кабул итәм. Чөнки безнең чорда һәрберебез фидакар хезмәт итте. Татарстанның халык артисты Габделшат Сафин республика каршындагы казанышлары өчен медале белән бүләкләнде. Ул 35 ел сәхнәдә.
Мин бүген әлбәттә бик шат, шушындай зур бүләк өчен халкыбызга, Аллаһ Тәгаләгә шушылай мине эшләткәне өчен һәм президентыбызга, республикабыз рәисенә җыр бит ул шундый көчкә ия, кыска гына вакыт эчендә кешене әллә кайларга алып китә. Җыр ул авыр вакытта да, шатлыкта да, бәхеттә дә, кайгыда да җыр кирәк. Татарстанның ирекле янгын сөндерүчеләр берлеге рәисе Радик Камалтдинов Владимир Путинның мактау грамотасына ия булды. Бүген республикада аның җитәкчелегендә 1000-гә якын янгын сөндерүче ярдәмгә әзер тора. 14 районда мобиль постлар бар. Быел гына Яңа Шишмә, Сарман һәм Мөслим районнарында зур янгыннарны булдырмый калганнар. Төп максатыбыз безнең янгыннан уттан саклап калу, күпчелек эшләребез балалар белән, шулай ук спорт направлениесендә эшлибез. Безнең тренировкалар балалар буенча бара. Архитектор Герман Бакулинга фидакар хезмәт өчен медале тапшырылды. Ул Казанның җиңү паркында әфганчыларга һәйкәл булдыручыларның берсе. Наша работа проектная, она требует хорошей слаженности работы и заказчика, и подрядчика. Суфия Хайбрахманова 30 елга якын татар халкы һөнәрчелеге сагында. Тегелгән, чигелгән һәм башка кул эшләнмәләре ул безнең мәдәни мирасыбыз, аларны яшь буынга җиткерү һәм бу кәсепне өйрәтү мөһим ди. Суфия ханымга Тастырның 100 еллыгы медален тапшырдылар. Хәзер кул эше бик сирәк, күп эшләмиләр. Хәзер инде күбрәк эшлиләр. Теге калган өлкән хатыннар. Менә безнең коллективта барыбыз безгә 60 яшьтән дә күбрәк инде. Кремльдә узган бүгенге тантанада 46 кешегә Россия һәм Татарстан дәрәҗәсендәге дәүләт бүләкләре тапшырдылар. Алар медицина, мәгариф, сәнгать һәм сәнәгать тармагында хезмәт куя. Берләштерүче асыл сыйфат, фидакар хезмәт һәм зур җаваплылык хисе. Бүгенге бүләкләр аларга алга таба республика үсешенә зур өлеш кертергә һәм яңа үрләр яуларга этәргеч бирәчәк. Илдар Сафиуллин, Рамзил Гарипов, Яңа гасыр каналы. Яшьлүзәндә яшәүче Александра Муравьева 100 яшен тутырды. Аны котларга район башлыгы Михаил Афанасьев килә. Юбилярга Россия президентының һәм республика рәисенең котлауларын җиткерделәр. Александра Муравьева хезмәт ветераны, тыл хезмәтчәне. Апас районында күп балалы гаиләдә дөньяга килгән. Бик ватан сугышы елларында машина йөртүче булып эшли. Яшьлүзәнгә күченгәннән соң Бирдәге урман комбинатында хезмәт куя. Ул 3 бала тәрбияләп үстергән. Хәзер 11 оныгы һәм оныкчыклары бар. Бүгенге көндә Яшьлүзән районында 100 яшен тутырган 11 кеше яши. Дәвам итәбез. Бүген Казанда күренекле мөгаллим, Россиянең һәм Татарстанның атказанган укытучысы 94-нче гимназия директоры Леонид Мурысинны соңгы юлга озаттылар. Ул 72 яшендә вафат булды. 35 елдан артык бүгенге көнгә кадәр ул баш каланың иң борынгы һәм танылган мәктәпләренең берсен җитәкләде. Бу куертының күп еллык традицияләренең дәвамчысы, укытучыларның остазы була. Леонид Мурысин халык укытучысы исемен алган Россиянең иң яхшы директоры дип танылган шәхес. Аның тырышлыгы белән гимназия территориясендә Төньяк флотының Салавки юнгаларына музей һәм һәйкәл ачыла. Шул ук исемдәге урамда 2005 елда Казанның Мәскәү районында барлыкка килә. Леонид Мурысинны баш каланың Арча зиратында җирләделәр. Татарстанның экспортка ярдәм итү үзәге булышлыгында республиканың 5 компаниясе Мәскәүдә ачылган халыкара төзелеш индустриясе күргәзмәсендә катнашты. Казандагы бу үзәк кече һәм урта эшмәкәрлек һәм шәхси эшмәкәрлек инициативасына ярдәм илкүләм проекты буенча 10ннан артык хезмәт күрсәтә. Благодаря нам целый ряд республиканских предприятий абсолютно разной направленности вывели свою продукцию на экспорт. Татарстанның экспортка ярдәм итү үзәге бизнес вәкилләренә тышкы базарларда беренче адымнар ясарга һәм яңа юнәлешләр ачарга ярдәм итә. Бизнес вәкилләренә халыкара дәрәҗәдәге төрле күргәзмәләрдә катнашу мөмкинлеге булдыралар. Берем на себя оплату всех организационных расходов. Без күргәзмә белән бәйле барлык оештыру чыгымнарын, теркәү взносларын, мәйдан һәм җиһазларны арендалауны, стенд төзелешендә үз өстебезгә алабыз. Чит ил күргәзмәләрендә күргәзмә үрнәкләрен китерү һәм тәрҗемәче хезмәтендә үзебез түлибез. Эшмәкәрләр бары юл, ашау һәм яшәү өчен генә түлиләр. Эшмәкәрләр үзәгендә бушлай консультацияләр бирелә. Ел дәвамында тематик вебинарлар уздырыла. Бизнес вәкилләренә чит илләрдә сатып алучылар табылар. Товарларны халыкара маркетплейсларга урнаштыралар. Бу хезмәтләр бушлай эшләнә. Есть ряд направлений, которые мы реализуем на условиях. Без эшмәкәрләргә булышканда дәүләтнең финанс ярдәменә таянабыз. Шул рәвешле аларга халыкара базарга үз товарларын чыгарырга, проектларын тормышка ашырырга ярдәм итәбез. Сертификатлар, башка кирәкле документлар алуда булыш
булышабыз. Узган ел экспортка ярдәм итү үзәгендә 600-дән артык компанияга хезмәт күрсәтелгән. Шуларның 60-тан артыгы чит ил партнерлары белән килешүләр төзегән. Үзәккә экранда күрсәтелгән адрес буенча мөрәҗәгать итәргә мөмкин. Татарстанның җыр һәм бию ансамбле цирк артистлары белән берлектә чыгыш әзерли. Аларның уртак программасы милли мәдәниятләр һәм гореф-гадәтләр елына багышлана. 7 NG дип атала. Җыр һәм бию ансамбленең киләчәк планнары турында бүген журналистларга сөйләделәр. Аның артистлары күптән түгел Оренбург өлкәсеннән кайткан. Хәзер Красноярскидагы хезмәттәшләре белән берлектә Ярчаллыда концерт куярга әзерләнәләр. Тамашачы өчен тагын нинди чыгышлары бар? Бу хакта Олия Сабирова. Оренбург өлкәсендә Татарстан дәүләт җыр һәм бию ансамбле 18 ел булмаган. Быел без Россия федераль программасы ярдәмендә гастрольләргә чыгалар. Март аенда Оренбургка килгәннәр. Бу өлкәдә 10 концерт куялар. Илдәге милләтләр бердәмлеге турындагы һәм халык иҗаты әсәрләреннән торган программа тәкъдим итәләр. Заллар тулы була. Төрле милләт халкы җыелган иде. Безнең шулай программабызда рус, татар һәм башка милләтләрнең, башка халыкларның җырлары, биюләре бар. Безнең үзебезнең яраткан тамашачыбызны күргәчтен йөрәкләребезгә инде җылы үтеп керде, чөнки инде концерт вакытында менә алардан безгә менә килгән энергетика, эмоциялар, инде алар безгә менә дәртләнеп җырларга, дәртләнеп биергә көч өстәп тордылар. Гастрольләр дәвам итә. 3 апрельдә Красноярскиның Михаил Гаденко исемендәге Себер дәүләт академия бию ансамбле белән Ярчаллыда концерт куячаклар. Татарстан дәүләт җыр һәм бию ансамбле апрельдә Казан тамашачысы өчен дә чыгыш әзерли. Майда Бакуга баралар. Ансамбль Кемеровдагы федераль, Әстерхан өлкәсендә Бөтен Россия авыл һәм Түбән Новгородта Идел буе Сабан туенда катнашачак. Репертуарга да үзгәрешләр кертергә телиләр. Менә бу көндә эзләнү бара. Эзләнү, бию хәрәкәтләре, музыка өстендә эшлибез, һәм инде костюмнар, яңа костюмнар тегелергә тиеш, һәм инде яңа үзебезнең йолаларыбызны, гадәт-горефләребезне матур итеп сәхнә күрсәтсәк, шуннан соң программа үзеннән үзе килеп чыга ул. Узган ел уткан грант акчасына халкыбызның мирасы дигән мультимедияле белем бирү проектын тормышка ашыралар. Татар халкының җыр культурасын саклау өчен эшләнә бу. Кунувшись на специальную страницу государственного ансамбля, на сайт. Ансамбльнең сайтында махсус интернет битен булдыру бу. Татар халкының җыры барлыкка килүе, үсеше һәм саклануы турында мәгълүмат коллектив иҗаты аша биреләчәк. Аны 28 апрельдә концертта тәкъдим итәбез. Милли мәдәниятләр һәм гореф-гадәтләр елында Казан цирк артистлары белән уртак проектта каралган. Бу 7-нче дигән этно-цирк спектакле булачак. Төп бурычыбыз үзебезнең милләтебезне, үзебезнең гадәт-горефләребезне, үзебезнең матур йолаларыбызны саклап калып, һәм инде яшь буынга, һәм бүгенге тамашачыга, һәм инде алдагы елларга, алдагы гасырларга саклап калырга тиеш. Коллектив Пушкин картасы проекты буенча уку йортларында да чыгыш ясый. Ансамбльнең иҗат студиясендә тәҗрибә туплаган яшьләр дә гастрольләргә чыга. Олия Сабирова, Ленар Хуҗахметов, Яңа Асыр каналы. Республикада Созвездие Йылдызлык телевизион фестиваленең зона этаплары төгәлләнде. Алар Менделеевск, Мамадыш, Яшелүзән һәм башка районнарда үткәрелә. Вокал, хореография, иң яхшы видеоклип номинацияләрендә 60 меңнән артык бала чыгыш ясаган. Хәзерге вакытта Казанда фестивальнең суперфиналына әзерлек бара. Ул апрель аенда Уникста һәм Пушкин исемендәге мәдәният үзәгендә үтәчәк. Анда җиңүчеләр гала-концертка уза. Мондый чара милли мәдәниятләр һәм гореф-гадәтләр елының мөһим вакыйгасы. Бүгенге көн шундый хәбәрләр алып килде. Рекламадан соң һава торышы фаразы белән иркә таныштырар. Тапшыру азагында Красноярскиның Шушен тыюлыгындагы кызыклы күренеш, Татарстан символы кар барсы турындагы видеоязманы бүген иртән Рөстәм Миңнеханов социаль челтәренә куйган иде. Сез дә шулай зарядка ясыйсызмы дип язган ул. Исәнмесез, эфирда һава торышы чыгарылышым. Яндекс погода мәгълүматы буенча көньяк-көнчыгышта. Бөгелмә баулы азнакай Әлмәттә аязучан болытлы һава 5 градус җылы. Төньяк-көнчыгыштан Түбән Кама, Ярчаллы, Алабугада болытлы температура 7 градус.
Төньяктан Актаныш Шагырҗи Менделеевскида кояш сөендерәчәк 8 градуска кадәр җылыта. Төньяк көнбатышта Арча Кукмара Балтачта болытлы көн, урыны белән кыска вакытлы явым төшемнәр көтелә, температура 7 градус. Көньяк көнбатышта Болгарбай Чүпрәлдә болытлы, урыны белән яңгыр 5 градус җылы. Чистая Нурлатма Мамадышта кыска вакытлы яңгыр 8 градуска кадәр җылыта. Төнлә республикабызда урыны белән бозлавык саклана, зинһар өчен игътибарлы булыгыз. Мәркәзебез Казанда аязучан болытлы һава явым төшемнәр көтелми. Температура көндез 8 градуска кадәр җылыта. Атмосфера басымы төркемеш баганасының 751 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 79%, җирнең магнит кырып тыныч. Һава торыш турында әлегә менә шулар иде, исән-имин булыгыз.